Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгеннән башлап полиглот тапшыру татар телендә дә чыга башлаячак. Тапшыруда сезләрнең килеп чыгышларына, аларның мәгънәләренә, үзенчәлекле якларына, кулланылышларына басым ясарбыз. Бүгенге тапшыруда 1000 сүзенә тукталып үтәрбез. Башта әлеге сүзне шәрехләп үтик. Борынгы төрки телдә ул ярлы мәгънәсендә кулланылган. Кайгы хәсрәт төшенчәсендә дә йөргән. Моңлы моңын сөйләгәндә моңсызның башы авырта дигән мәкаль дә бар. Кайгылы кайгысын сөйләгәндә кайгысызның башы авырта дигән мәгънәне аңлата бу. Бер телем икмәккә 1000 булып яши дип тә әйткәннәр. Шуңа ярашлы мәкаль дә бар. Сылы ашамас аргамак яфракка 1000 булыр, яки алабута аш булмас, ишәк 1000даш булмас. Керсез ай, моңсыз Ходай дип тә әйтәләр. Димәк, айның кере Алланың кайгы хәсрәте юк. Моңчыннан да кайгы хәсрәт белән аваздаш. Җырда да бар бит. Башларыма моңнар төште, миңа ниләр булды икән. Шулай ук йөрәк хисе, тирән хис 1000 сүзе белән белдерелә. Мәсәлән, бер дустым бар минем, җырчы егет, җырларында яңгырый саф моңнар. 1000 сүзнең өченче мәгънәсе көй сүзе белән дә бәйле. Моңлы көй, моңлы тавыш. Ул аерым шәхес, табигать мизгеле, планета өчен сүз бизәге булып та файдаланыла. Мәсәлән, моңлы кеше, моңлы төн, моңлы ай. 1000 татар җырының төп сыйфаты. Татар җырларын башка халыклар иҗатыннан аерып торган төп үзенчәлеге. Хәтта 1000 сүзе русчага тәрҗемә ителми дип тә әйтәбез. Әлеге сүзнең чын мәгънәсен барыбер чын татар гына аңлаячак. Моңлы җырларны матур, тыңлаучыга эстетик һәм рухи ләззәт бирерлек итеп башкара алу, әлбәттә инде башкаручының һөнәри осталыгына бәйле. Моң сүзнең шигърият белән бәйләнеше дә зур. Илдар Юзеев, мәсәлән, моңлы шагыйрь дип йөртелә, әмма кайгылы, хәсрәтле шагыйрь түгел. Дөрес, кайбер шигырьләрендә монысы да чагылышала. Кай чакта үзеңне бәхетсез тоясың, өметең гөлләрен җил өзә. Нигә соң күренми кояшым? Тормыш ул серле бер мөгъҗиза. Илдар моңа ул шигърият моңа. 1000 сүзе аның күп кенә әсәрләре тукымасында яңа фикерләрне сәнгатьчә нәкышләүгә ярдәм итә. Менә бер мисал: 1000 еллык моң җанда, күзләрем быеклар, 1000 еллык туфракта ни җырлар, оныклар. Татар халкында моң гармун, аккыш, сандугач, тургай, кәккүк сыйфаты буларак та карала. Киләсе җырны игътибар белән тыңлыйк. Татар теленең этимологик сүзлегенә күз салсак, 1000 сүзнең рус теленә тәрҗемәсе милизм в музыке, печаль, вдумчивость дип бирелә. Кыпчак, чыктай, уйгур, үзбәк, алтай, якут телләрендә кайгы, кичеренеш, угыз телләрендә картлык, картайганлык мәгънәсендә очрый. Татар, башкорт телләрендә мәгънә үзәге булып, авырлыкның кичерелеше музыкада белдерелүе тора. Гаҗәпки, чуаш телендә 1000 сүзнең рефлекслары күренми. Күреп торуыбызча, моңга 1-2 сүз белән генә аңлатма биреп булмый. Төгәл генә тәрҗемә дә юк. Әлеге сүзгә хәтта фәнни мәкаләләр дә багышлыйлар. Шулай итеп, моң татар халкы рухи мәдәниятенең милли төсмерен, дөньяны тоюның хосусый үзенчәлеген, эчке сагыш кайгыны чагылдыручы төп аһәңнең төсмерләрен билгели торган атама булып чыкты. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешергә язсын.